Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасяншина. Я задал вопрос, поможет ли Тимур Дмитриевич. Район башлыгының экологик мәсьәләләр буенча киңәшчесе ниләр белән шөгыльләнә? Наш проект уже длится 4-й год. Бөгелмәлеләр саф һавада бии. Ялларда әлмәтләрне ниләр көтә? Әлмәт районында район башлыгының экологик мәсьәләләр буенча киңәшчесе барлыкка килде. Бу яңа вазифаны Республика президенты Рөстәм Миңнеханов үзе билгеләде. 11 яшьлек Альберт Габделфартов белән безнең төшерү төркемендә танышып, аның киләчәккә планнарын белеп кайтты. Алия Берамалова дәвам итә. Альберт 11 яшендә инде популярлык казана. Яңа вазифага үсмернең билгеләнүен республиканың барлык мәгълүмат чаралары язарга өлгерде. Гаҗәп тә түгел, Альбертны башлык ярдәмчесе итеп нефть-газ саммитында Рөстәм Миңнеханов үзе тәкъдим итте. Я начал делать проект с мамой. Мин әни белән проект эшли башладым. Макет ясарга теләдек. Моның өчен капкачлар җыя башладык. Алар шактый күп җыелды. Теләгән әйберне ясадык. Әмма бездә капкачлар калды. Аларны нишләтергә икәнен уйлый башладык. Сорауга җавапны интернеттан эзләп таптык. Игелекле капкачлар хәйрия фондының игъланына тап булдык. Фонд доброй крышечки. Фонд кабул итү пунктларында капкачлар җыя, аннары пластик эшкәртү заводына озата. Җыелган акчалар авыру балаларга дәвалануга китә. Альберт бу теманы үстерә башлый. Мәктәбендә һәм өендә махсус контейнерлар куя, дусларына сөйли башлый. Шулай ук мәктәп активисты буларак саммитка эләгә. Я задал вопрос, поможет ли Тимур Дмитриевич установить контейнеры для сбора пластиковых крышек в нашем городе. Альберт шәһәрнең пластик капкачларын арындыру буенча проект өчен вазифа ала. Экологияны саклау белгечләре раслаганча, аларны эшкәртү җайлырак һәм тизрәк. Мисал өчен 750 шундый капкачтан бер скейтборд ясап була. Шешәләрдән аермалы буларак алар җиңелрәк транспортлана һәм алар күп урын биләми. Балаларны менә табигатьне чистартырга, табигатьне яратырга өйрәткәндә, аларны біз аңлатабыз, айырып җыярга кирәк мусорны дип. Айырып крышкаларны, айырып җыеп пакетка салып мәктәпкә алып килү оңайлырак. Чөнки банкалар, бутылкаларның объемы олы була. Ул крышкаларны алып киләләр дә специальный емкостька ташлыйлар. Ул шунда җыела. Аннан экосервис компаниясе аны килеп алып сортировать итә һәм переработкага җибәрә. Яңа киңәшченең табигатьне саклаудан тыш башка мавыгуларда бик күп. Альберт йөзү, музыка белән шөгыльләнә, актерлык студиясына йөри. Ул тормышын экология белән бәйләргә тели һәм биоинженерия факультетына укырга керергә уйлый. Газеты в почту ложат. У нас дома есть коробка. Безнең подъездда почта ящикларына газета күп аталар. Без аларны махсус тартмага салып куябыз. Аларны да эшкәртеп була бит. Тоже. Алия Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Экология безне саклауда иң лаеклы өлешен Татнефть компаниясе кертә. Менә инде 28-нче тапкыр алар иң яхшы чишмәләрне сайлаячак. Үсеш фәлсәфәсе һәм кыйммәтләрендә Татнефть тотрыклы киләчәк булдыруга таяна. Чишмәләр нефтьчеләр эшчәнлегенең үзенә күрә бер индикаторлары булып тора. Татнефть предприятиеләре эшчәнлеге зоналарында үткәрелә торган максатчан геологик техник чаралар су чыганакларының пычрануын булдырмый калуга ярдәм итә. Татнефть төркеме предприятиеләре тарафыннан төзекләндерелгән чишмәләрне конкурс нигезендә бәяләү, территорияләрнең төзеклеге, керү юллары һәм җәяүләр юллары, чүп-чар өчен контейнерлар булу, су алу, хлоридлар концентрациясе кебек төрле критерийларны үз эченә ала. Су сыйфаты химик аналитик лабораторияларда тикшереләчәк. Конкурсантлар 3 төркемгә бүленгән. Беренчесендә Татнефть чыгару, нефть-газ чыгару бүлекчәләре, икенчесендә башка структур бүлекчәләр һәм сервис предприятиеләре, өченчедә Татнефть төркеменең контроль астындагы оешмалары. Татарстанда Белемнәр җәе Иннополис университеты проекты эшли башлады. Белемнәр җәе мәктәп укучылары, көллият һәм техникум студентлары өчен сайлап алынган бушлай онлайн курслар. Бу хакта Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы хәбәр итә. Бу проект цифрлаштыру елыксалары уңаеннан укучыларга билгеле бер юнәлешләрдә белем дәрәҗәсен арттырырга мөмкинлек бирә. Укулар интерактив һәм уен формасында уза. Балалар мөстәкыйль рәвештә бердәм дәүләт һәм төп дәүләт имтиханнарына, олимпиадаларга әзерләнә алалар. Шулай ук мәктәптән тыш программа темалары буенча курсларда әзерләнгән. Белемнәр җәендә блогинг нигезләрен, программалаштыру, финанс грамоталыгын өйрәнергә, халык алдында чыгыш ясау күнекмәләрен алырга мөмкин. Әлмәт полицейскилары мошенник күрсәтмәсе буенча пенсионер ханымнан акча алган таксисны тоткарлаган. Ул курьер ролен үтәүдә шикләнелә. Улын бәләдән коткарган өчен пенсионер курьерга 46 мең сум акча биргән.
Акча тапшырганнан соң зыян күрүче улына шалтыратып, аның белән барысы да тәртиптә булуына инана. Мошенникларның курбаны булуын аңлап, зыян күрүче полициягә мөрәҗәгать итә. Оператив эзләү чаралары нәтиҗәсендә җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре 38 яшьлек таксистны тоткарлаган. Ир заказ алган һәм Клара Цеткин урамындагы йортларның берсенә килүе турында сөйли. Фатирга кереп, акчалы пакетны алып китә һәм якындагы сәүдә үзәгенә бара, анда акчаны шалтыраткан кешенең счетына күчерә. Әлеге факт буенча җинаять составы билгеләре буенча мошенниклык маддәсендә каралган җинаять эше кузгатылды. Фигурантка карата чыгып китмәү турында подписка рәвешендә кисәтү чарасы сайланган. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында Бөгелмәдә саф һавада биюләр социаль проекты старт алды. Менә 4нче сезон инде ул шәһәр халкын һәм кунакларын үзенең яңалыгы, энергиясе белән сөендерә. Заманча ритмнар, яшь креатив хореографлар, мастер-класслар, Бөгелмәлеләр ничек итеп биргә өйрәнгәнен безнең төшерү төркеме белә. Бөгелмәлеләр мөмкинлектән файдаланып биергә өйрәнергә, шуннан ләззәт алырга дип килгән. Техника йорты мәйданчыгы халык белән тулы. Саф һавада бию проектында катнашучыларга сюрприз әзерләгәннәр. Ярчаллы шәһәрнең профессионал бию командасы чараның төп кунаклары. Наш проект уже длится 4-й год. С 2017 года мы стартанули. Идея проекта была реализовать на общественных пространствах что-то интересное для жителей и гостей нашего города. Проект состоит из мастер-классов по различным танцевальным направлениям. К нам приезжают хореографы из других городов Республики Татарстан. Ну и, конечно же, в нем принимают участие наши хореографы Дома техники. Балалар үзләре уйлап тапкан биюләрен, үз осталыкларын гына күрсәтеп калмыйча, заманча юнәлешләр буенча мастер-класслар да алды. Биюче рәссам тамашасы иң тәэсирле мизгел булды. Музыкаль композициялар яңгыраган вакытта биючеләр Майкл Джексонның портретын ясадылар һәм аннары аны тәкъдим иттеләр. Заманча бию стильләре, энергиялы көрәш һәм ярыш рухы бик күп тамашачыларны җәлеп итте. Я участвовала в Dance Battle. Я прошла следующий тур и хочу победить. Финалга чыккан кызлар һәм малайлар акчалата приз, иң яхшы урам биючесе исеменә диплом һәм әлбәттә суперприз җиңүче кубогы ота алам. Сайлап алу турлары һәр атна саен сишәмбе көнне, ә финал 27 августта узачак. Айгөл Шәрәфиева, Зират Сәйеткулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Ялларны күңелле һәм онытылмаслык үткәрергә теләүче әлмәтлеләр өчен кабат киң программа тәкъдим ителә. Гадәттәгечә, шимбә һәм якшәмбе көннәренә анонс тәкъдим итәбез. Шимбә көнне шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында 7 нокта эшләячәк. Анда җирле һәм читтән килгән артистларны тыңларга мөмкин булачак. Шулай ук балалар өчен анимацион программа әзерләнгән. Шулай ук бу көнне Каракүз фестивале кысаларында 3 нокта эшләячәк. Каракүз скверында воздух заманча хореография фестивале узачак. Бию театры, хореографик миниатюралар һәм наедине с собой ремонт ми бию спектакльләре күрсәтәчәк. Агни скверында рәсем сәнгате буенча мастер-классларда катнашырга мөмкин. Шунда ук китап клубы эшләячәк. Анда чәй эчеп, китаплар, авторлар, әдәби агымнар турында сөйләшергә, уеннар уйнарга һәм яхшы компаниядә кичә үткәрергә мөмкин. Якшәмбе көнне шәһәр пляжында джаз фестивале узачак. Анда җырчы, җырлар авторы һәм композитор Асет, эстрада джаз җырчысы Мариям Мирабова һәм Армен Мирабовның Мираев проекты, Томга Россия джаз музыканты һәм композитор Игорь Бутман, Мәскәү джаз оркестры, Моральный кодекс рок төркеме, җырчы Элван катнашачак. Каракүз скверында заманча хореография фестивале дәвам итәчәк. Аннан Казаннан Марсель һәм Мария Нуриевлар һәм Мәскәүдән Даша Ролик һәм Даян Ахмедгалиевлардан хореография программасын күрергә мөмкин. Шул ук ноктада шәһәрдән юл бию театрының заманча хореография кичәсе дә узачак. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә Әлмәттә мөселманнар арасында мини-футбол буенча ачык турнир үтәчәк. Ул Ризаддин Фәхретдин мәчете Әлмәт мөхтәсибәте кубогына узачак. Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск, Зәй, Түбән Кама аланы, Байлар Сабасы, Кукмара, Арча командалары Алмаз шәһәр стадионында очрашачак. Иртәгә иртәнге 8-дә башланасы мөселманнарның мини-футбол турнирына җанатарлар чакырыла. 21-24 июльдә Әлмәттә Аквабайк классында су мотор спорты буенча Россия кубогының 2нче этабы уза. Бу җырда узышы һәм слалом буенча ярышлар шәһәр сусаклагычында, ә фристайл һәм су өстендә ушу буенча ярышлар шәһәр күлендә үтә. Әлмәттә ярышларны тантаналы ачу иртәгә 23 июльдә 12 сәгатьтә сусаклагыч территориясендә булачак. Россия кубогы этаплары ул безнең ил узышчылары өчен мөһим стартлар. 70-тән артык спортчы үз дисциплиналарында иң яхшыларны билгели, ә барлык этап нәтиҗәләре буенча дәрәҗәле трофей ияләрен.
Ярышлар Россияның Су мотор спорты федерациясы игидасы астында Татарстан Республикасының Су мотор спорты берләшмәсе региональ иҗтимагый оешмасы һәм Ультиматум спорт техник клубы ярдәмендә оештырылган. Бу сезгә җиткәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, шуны һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.